Жәнлекләр патшасы кем дигән сорауга бер генә җавап була ала. Арслан. Бүген без зур мәчеләр семьялыгына керүче шушы җанвар белән якыннанрак танышабыз. Сәлам, мин Арслан һәм минем ырылдавым 8 километрга кадәр ишетелергә мөмкин. Ничек куркыныч! Син бит әле шундый нәни генә, Арсланкай. Үскәч күрсәң син мине, Галим. Безнең авырлык 250 килограммга кадәр җитәргә мөмкин. Тырнакларыбыз 7 сантиметр озынлыкта да була ала. Сезнең тешләрегез дә шундый зур, нык. Әйе. Ләкин тешләр безгә нәкъ менә тешләп алу өчен генә кирәк. Без ризыкны чәйнәмичә дә йота алабыз. Әле башка үзенчәлекләребез дә бар. Караңгыда безнең күзләр кешенекенә караганда 6 тапкырга яхшырак күрә. Күпчелек арысланнарның яшәү урыны кайда? Арысланнар күбрәк Африканың көньяк һәм көнчыгыш өлешләрендә яши. Галим, арысланнар турында тагын бер кызыклы факт әйтсәм шаккатасың. Мин игътибар белән тыңлыйм. Арысланнар Африкадагы иң ялкау йырткычлар. Тамагыбыз ток булса, без 20 сәгатьләп бер урында ятып тора алабыз. Кояш бик каты кыздырса һәм ниндидер куркыныч туса гына урыннан кузгалырга мәҗбүр булабыз. Көтелмәгән факт әйтеп чыннан да гаҗәпләндердең, Арсланкай. Яңа белемнәр өчен рәхмәт сиңа. Без алга барабыз.